Эшмәкәрлек бит әле ул кемнеңдер яшәү чыганагы да. Ул шул безнең гомумән президентлар катнашында сөйләшү ул кемгәдер яшәү чыганагы буласы булыр өчен генә түгел, ә иң кимендә шушы эшмәкәрлеккә таянып татар авылларының яшәешен тәэмин итү турында сүз бара. Яшәешен генә түгел, аның үсешен. Әгәр дә без татар авылларының үсешенә ирешә алмыйбыз икән, ул безнең авылның перспективасы югала. Ә авыл перспективасы булмаса, гомумән авыл хуҗалыгы продукцияләре җитештерүнең дә киләчәге ул бик өметле була алмый. Чөнки шушы авыл җирендә яшәгән халыкка таянып, шушында шушы җирнең куллануны тиешле дәрәҗәдә гамәлгә кертә алабыз икән, җир ул төп байлык, авылның да, авыл кешесенең дә, гомумән илнең төп байлыгы авыл җирләрендәге җирне куллану, анардан табыш алу, алырга өйрәнү, менә ул шушы эшмәкәрлекнең төбендә ята торган төп мәсьәләләр. Менә елдан ел киңәя бара дип әйтәбез, чыннан да бик күп төбәкләрдә эшмәкәрлек мәсьәләсе киң күләмнәрдә алып барыла. Безнең бик уңышлы татар авыллары бар, эшмәкәрлек белән яртысы авылның шөгыльләнә торган җирләр, кайбер җирләрдә аннан да артыграк. Ул авыллар бик уңышлы, анда барып бер үзе бер алар белән танышып кайту да бик бик зур кешегә киләчәккә өметләр тудыра торган әйбер. Чөнки авыл тулы бала, мәктәпләр тулы, балалар бакчаларында балалар тулы. Шуның белән бергә гөр килеп яшиләр, мәчете үз урынында, мәчеткә йөрүчеләр шактый күп, балалар да шөгыльләнә. Менә шушы әйберләр һәр көнне азан тавышы яңгыраган авылларда, әлбәттә, аның рухи тормышы халыкның үз кулында, халык моны бик матур итеп бүгенге көндә алып бара. Әгәр дә аерым гаиләләр эш урыны белән тәэмин ителгән икән, ә менә шушы эшмәкәрлек аркылы тәэмин ителә. Бу аларда эш шушы үз эшләрен ачу күпкә җиңелрәк икәне күренеп тора, чөнки беркемнән дә рәсми рөхсәтләр алып йөрү бик авырлыклар белән бәйләнмәгән. Менә шушы әйберләр үзенең туганының, күршесенең, авылдашының мисалы, шушы үзенең эшен ул югары уку йортыннан соңмы, армиядән соңмы, һәркем үзенчә башлый. Менә шушы эшмәкәрлекне башлап җибәрергә психологик киртәләрнең бик аз булуы күренә. Менә шушы уңышлы татар авылларында урамы-урамы белән яшь гаиләләрнең барлыкка килүе дә менә шушы авылларда эшмәкәрлек булганда авылның киләчәге барлыгы көн кебек ачык. Бу инде мисаллар белән безгә күренеп тора. Бу мисаллар безнең күз алдыбызда. Андый авыллар дистәләгән генә түгел, йөзләгән ил киңлекләрендә. Татарстанда да мондый авыллар бар. Шуңа күрә дә безгә менә гомуми күләмдә шушы эшмәкәрлек белән шөгыльләнергә тарту, бигрәк тә яшь буынны шуңа шушы юнәлештә тәрбияләү. Бу безнең барыбызның да уртак бурычыбыз. Татарстан җитәкчелеге бу мәсьәләдә бик эзлекле рәвештә шуның кирәклеген һәрдаим җиткереп, аңлатып тора. Менә сез беләсез, инде бер 4 ел элек безнең азык-төлек һәм авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгына махсус күрсәтмә дә бирелгән иде. Гаилә фермалары төзү турында 2 ел эчендә 1000 гаилә фермасы, шушы гаилә фермалары төзелде. Аның әлбәттә үзенең проблемалары да җитәрлек, яңа процесслар барлыкка килде. Ул үсештәге, ягъни гел үзгәрештәге процесс. Шуңа күрә республика авыл районнарындагы тәҗрибәне дә без һәрвакыт күз уңында тотабыз һәм менә бу килгән халыкка, делегатларга, бу форумның делегатларына һәр елны республикадагы уңай тәҗрибәне күрсәтергә тырышабыз. Бу елгы форумның делегатларын без Теләче районына алып барырга җыенабыз. Анда инде программалар әзерләнгән. Теләче шәһәрләре тәҗрибәсе белән, анда промышленность буенча ни бар, Сәгадәт паркы. Сәгадәт паркы, шул Сәгадәт паркында нинди эшләр барлыгын, авыл районнары өчен бу шактый алга киткән тәҗрибә туплаган район. Шуңа күрә андагы эшләнгән эшләрне күрсәтү халыкка шулай ук уңай тәҗрибә белән